Луиза, сәлем. Сәлем. Сингә күши әле. Әлбәттә, без булай да бит сингә күчкән идек. Син нишлисең? Мин хәзер язам безнең татар китабы йортында 12 февральдән эшли башлаган ачылган күргәзмәнең исемен ул матур туганда дип атала, Шәриф Камалның әсәре исеме буенча. Сүз уңаеннан мин сиңа бер кызыклы экспонат күрсәтим әле. О, әйдә. Без бит Шәриф Камал премиясе игълан иткән идек һәм менә күптән түгел генә лауреатларны бүләкләдек. Һәм лауреатларга менә шушы каләм белән лауреатлар китабына тәэсирләрен язырга тәкъдим иттек, шундый ритуал үткәрдек. Сире нәрсәдә бу каләмне кайчандыр Шәриф Камалга Закир Рәмиев шагыйрь дәртеннән бүләк иткән була һәм ул безнең бик кадерле экспонат. Синең яраткан эш язучың. Минем яраткан эш язучы мин Мәхмүд Галәүне бик яратам. Чит ил язучыларыннан Архан Памук һәм Харуки Мураками. Бу кумган монда нишли? Бу кумган ул бик кадерле экспонатларның берсе, ләкин инде Шәриф Камал музееныкы түгел. Без Ленар Закиров белән тәгәрмәш дигән проект башлаган идек. Һәм менә шунда Киркәле авылына барганда безгә бу кумганны бүләк итеп бирделәр. Ул безнең тәгәрмәшнең беренче экспонаты. Хәзер кая барабыз? Хәзер без инде музейның йөрәгенә таба юл алабыз. Мин сезне чакырам. Мин сине чакырам. Бүген кәефләр ничек? Кәефләр урамдагыча. Без хәзер безнең музейның, безнең йортның икенче катына менәбез һәм бу икенче катта безнең экспозиция заллары урнашкан. Без хәзер шул экспозиция залларының беренчесенә керәбез. Луиза, синең кәефең ничек күтәргә? Көлдереп. Бүген эшкә ничәгә килдең? Иртәнге 8-дә. Соңгы укыган китабың? Соңгы укыган китабым, мин бер юлы берничә китап укырга яратам. Соңгы укыганнарымнан берсе Выгон дигән әсәр, Эмиль Липтроп дигән авторның, һәм параллельно аның белән тагын бик күп китаплар. Менә бу китап турында бер эш сүз. Эш сүз. Бу безнең экспозициядә Болгар шигъри әдәбиятының иң затлы, без барыбыз да кичкенәдән белгән үрнәге Кыйса Юсуф поэмасы. Биредә безнең 18нче йөз күчермәсе куелган. Йокларга ятар алдыннан нишлисең? Йокларга ятар алдыннан йокларга яткырга тырышабыз инде. Казанда иң яраткан урының? Казанны мин гомумән бик яратам. Казанның үзәген бик яратам. Соңгы елларда шулай килеп чыкты. Иң яраткан урыннарым шушы татар китабы йорты һәм Тинчурин театры. Менә бу нәрсә, менә бу орта. Кайсысы? Картина. Монда Вакыт газетасы һәм Шура журналы нәширләре, редакция хезмәткәрләре төшкән фотография, бу Оренбургта төшкән фото 1909 елда. Һәм монда инде без күрәбез үзебезнең 20нче гасыр башындагы иң күренекле нәширләр белән язучыларны. Дәртмән инде барыбыз да таныйбыздыр дип уйлыйм. Иң шәп сәяхәтең? Һәр вакытта да иң соңгысы быелгысы Кырым. Берәр фильм киңәш ит әле. Мин киңәш итәргә куркам фильмнарны, чөнки минем иң яраткан режиссерым ул Дэвид Линч. Һәм аның Twin Peaks-ын мин соңгы вакытта тәкъдим иткән идем. Ул бик авыр тәэсир иткән булып чыкты. Шуңа күрә, ләкин мин шулай да Линчны тәкъдим итәм. Без ничәнче сорауда әле? Унга җитмәдек шикелле әле. Еш алдалыйсыңмы? Кай вакытта хәйләләргә туры килә. Китап йортында илһам киләме? Китап йортында илһам һәр вакыт килә, бигрәк тә без эшләрне бик әйбәт итеп эшләп чыккан вакытларда. Синең яраткан стилең? Музыкадамы, кинодамы, фильмдәме? Гомумән бахас стилен яратам. Миллион отсаң нишләр идең? Миллион отсам, берәр күптән хыялымда йөргән проектны тормышка ашырыр идем. Без хәзер кайда? Без хәзер икенче экспозиция залында. Бу безнең менә балалар гадәттә килгәндә бик ярата торган шундый китаплардан эшләнгән киштәләр. Менә монда шигърият дигәнен ачык инде. Миңа шигърият иң беренче чиратта бик кадерле булгачтан. Ягъни безнең бу киштәләрдә тәкъдим ителгән китаплар, алар татар дөньясындагы иң күренекле һәм иң топ дип әйтик инде саналган китаплар. Бу китапларны безнең менә шулай итеп киштәләрне балалар ачып карарга һәм
квестлар үтәргә яраталар. Иң еш кайсы ачыла? Иң еш безнең гадәттә ачалар менә сүзлекләрне, педагогиканы һәм иң сәер һәм кызыклы тоелганы медицина. Йолдызлама буенча кем син? Арслан. Кумирың бармы? Кумирым дип әйтмәс идем, сокланган кешеләрем бар. Монда хәзер нинди фильм бара? Бу безнең фильмнан бигрәк документаль формат. Монда бер генә секундка, кичкенә генә бер вакыт мизгеле эчендә Шәриф Камал күренеп китә. Җитәкче эше алҗытамы? Алҗыта. Без хәзер менә иң сакраль бүлмәгә керәбез. Бу Шәриф Камалның мемориаль фатиры. Һәм безнең менә монда күрәсез витриналарда аның белән бәйле китаплар, документлар каршы ала, менә аның предметлары һәм инде Харис Якупов эшләгән, төшергән аның сурәте. Ираттан нинди сыйфатлар ошый? Иратта безнең кая барганыбызны, нинди юнәлеш буенча яшәргә тиеш икәнлегебезне белүе. Иртәгә синең җир шарының кайсы ноктасында уянасың килә? Ой, алар күп, барасы килгән һәм уянасы килгән нокталар. Төп-төгәл иртәгә әйтә алмыйм, ничек булыр. Ләкин менә бүген иртән минем бик тә Мексикада Фрида Кало яшәгән урыннарда уянасым килер иде. Монда иң кызыклы предмет. Күрсәтегез әле шуны. Монда мин бөтен предметларны да шулкадәр яратам. Берничәсенә генә игътибарны юнәлтеп үтәсем килә. Менә монысы китап киштәсе, без китап йортында булгач инде монда Шәриф Камал үзе яшәгән вакытта инде китапларны яраткан һәм ничек итеп аларны туплаган, ул шулай тупланган килеш саклана бездә. Монысы дусты Салих Сайдашев белән сайлаган кызы Зәйнәп Байгедиева өчен сайлаган инструмент. Ул шулай ук безнең бик кадерле экспонатларыбызның берсе. Монда барысы да бик кызыклы һәм бик кадерле. Аның машинкасы, аның лампасы барысы да. Һәм аннан соң инде менә бу экспонатка игътибарны юнәлтер идем. Бу аның миче. Сугыш вакытында алар бик туңгачтан менә шушы мичне чыгаралар һәм ул үз куллары белән чыгара ул мичне. Нинди ризыкны ашарга яратасың, кайсын ашарга яратмыйсың? Мин гомумән ашарга бик яратам. Шуңа күрә бөтен ризыкларны да ашыйм нигездә. Алай сайлап кына нәрсә ашамыйм дип әйтә алмыймдыр. Бәхетне 3 сүз белән аңлат әле. Бәхетне 3 сүз белән. Катлаулы сорау. Шулай да. Безнең монда ишекләр күп, игътибар итәсезме? Без лабиринтта квестта йөргән кебек йөрибез. Бәхетне 3 сүз белән. 3 ел булыр микән? Син нәкъ менә тиешле вакытта, тиешле урында булган вакытта бәхетле буласың һәм аның сиңа билгеләгән ничек дип әйтим, бурычларын, максатларын үти аласың, шулай дип уйлыйм. Бу үзе бу соңгы сорау. Димәк, без тәмамлыйбыз. Һәм бу ничәнчесе булды сорау? Һәм бу 25-нче сорау.